Барлыгына сәлам, минем исемем Марсель һәм бу Modern Tatar Identity подкастының 3нче чыгарылыш. Бүген безнең әңгәмәбез Зульфия һәм Булат белән үтә. Булат бүген минем колхоз буенча катнаша, ә Зульфия безнең кунагыбыз. Зульфия Илкаева Урбан Татар оештыручыларының берсе, архитектор, сәнгатьче һәм Пермь татар кызы. Зульфия ханым хәзерге вакытта үзенең шәҗәрәсе ясый һәм без Булат белән бу турында сөйләштек. Тагын да ничек хәзерге вакытта Татарстанда татар активист булырга турында сөйләштек. Сакмау, минемчә безнең әңгәмәбез бик кызык булып чыкты. Үткән атнада мин ничек безгә ярдәм итте турында пост ясадым. Һәм безгә берничә кеше акчаны җибәрелде. Зур рәхмәт сезгә. Күп рәхмәт. Бу кешеләр АКШтан, Казакъстаннан һәм Рәсәйдән. Әгәр сез дә безгә ярдәм итәргә телисез, безнең Инстада бөтен мәгълүмат бар һәм барлык сылтамалар. Зур рәхмәт сезгә. Ләззәтләнеп тыңлагыз. Сәлам Булат, сәлам Зульфия. Бүген безнең подкастымызда 3 кеше бар. Булат һәм Зульфия. Һәм бүген Булат минем колхост булыр һәм Зульфия безнең кунагыбыз. Нәрсәдән башлыйбыз? Әйдәгез Булат син турында сөйләшәбез, кем син һәм аннары Зульфия син интро ясыйсың. Димәк, бүген мин алып баручының ярдәмчесе дип әйтик инде. Исемем Булат, фамилиям Шәйми дип кыскартып әйтәм инде мин. Урысча теге еф кушымчасын кушмыйча име. Чөнки минем тулы бабаемның тулы исеме Шәймөхәммәд, булай име. Ул элек кыскартып әйткәннәр инде Шәйми дип. Белмим, бу теге бөтен кешегә билгеле факт микән Шәймөхәммәд икәне. Шәймиев фамилияле кешеләрнең бабалары гадәттә Шәймөхәммәд. Шул мин нәрсәләр сөйлим үзем турында. Кем син, кайда син? Кайда син эшлисең? Ничә яшьләр миңа? 26 яшь битмәгәнме? 25. 25 әле миңа 26 тулмады. Гафу итегез. Мин качакта теге онытып җибәрәм. 26 яшемдә әлегә Алманиядә менә 2 ел инде хәзер. Укуымны ниһаять тәмамладым. Аллага шөкер, дипломны язып тапшырдым. Дипломны яздым татар теле белән бәйләп. Татар телле студентларның инглиз телләре турында яздым мин. Ягъни ничек итеп татар теле инглиз теленә тәэсир итә. Һәр теге чит теленә өйрәнүче кешенең үзенең беренче теленең тәэсире була бит инде. Бу очракта татар телле студентларның инглиз телен тикшердем инде мин. Татфакта укучы студентларны катнашучы итеп алып, миңа анда ярдәм иттеләр аларны катнаштырырга инде һәм шуның турында инглизчә яздым менә магистр эшен. Һәм тагын да син активист булып эшлисең, әйдә онлайн проектта. Һәм мин күптәннән инде татар активисты булып торам дип әйтергә була, хәзер ничә ел. Канал алып барам, YouTube'та бер 7 ел булгандыр инде хәзер. Казанда укыганда катнаша идем чараларда, Нияз белән, дустым белән музыка язабыз татарча, төрле проектлар алып барам татарча. Татар телен популярлаштырырга тырышам. Тараф бенд. Тараф төркеме, дөрес, Мин сезнеке фанатыгыз. Рәхмәт Зульфия. Менә ишеттегез, Зульфия ул үзенең диалектында әйтте, мин сезнеке фанатыгыз диде. Сезнең фанатыгыз түгел, аларның диалектында сезнеке күбрәк. Әйдә үзең турында сөйләп кит хәзер. Сәлам барыгызга да. Минем исемем Зульфия. Фамилиям Илкәй. Без шулай башлагач инде. Тулысынча русча әйтсәк Илкаева. Но мин менә хәзер шәҗәрәне өйрәнгәч, мин инде белдем, әтинең авылына, Аклыш дигән авылына беренче кеше килгән, аның исеме Илкәй иде. Шуннан китте инде безнең фамилиябызда. Шундый исем бар икән, Илкәй. Менә шуның өчен мине дә Зульфия Илкәй дип атарга була. Мин архитектор һәм сәнгатьче. Мин Чаллыда яшим хәзер күбесенчә. Казанда да яшим, Чаллыда да. Һәм мин Казан татары түгел. Минем әтием, әнием һәм мин дә без Пермь татары. Алай башласак инде татарлар бит инде төрле. Урал татарлары, Пермь татарлары, аннан соң китә Тол татарлары һәм Гайнә татарлары. Менә шулай әйтсәк, прям сузить чирәйтергә татарча. Себер татарларын бүлеп әйткәндәме, яисә мин аңлап бетермим? Юк. Беренчесе булай китсәк, иерархия Урал татарлары, Пермь татарлары, Тол татарлары, Тол ул безнеке елга. Аннан соң Гайнә татарлары. Гайнә татарлары бу кем? Гайнә ул шундый патша, ничек әйтергә, правитель. Шундый бар иде кеше,
Яның Бу Бистә дигән, Пермь краенда урнашкан Бистә дигән бу мөмкиндәме? нәрсә ул? Гайнә? Әйе, дөрес микән? Ул патшаның исеме. Син тарих турында сөйлисең. Ага, дәвам ит. Ишуннан башланды инде кешеләрне дә шулай әйтүе, Гайнә татарлары дип. Кемдер просто тол татарлары ди. Пермь татарлары. Кем ничек тели шулай әйтә. Менә шуның өчен минем татар телем әз генә Казан татарларының теленнән аерыла. Гаеп итмәгез, ниндидер сүзләрне мин икенче итеп әйтсәм. Гаеп итмәйбез әлбәттә, безнең төрле диалектлар булуы ул зур байлык, татар теленең байлыгы. Мин әле Урбан татар оешманың бер кешесе һәм мин дә әз генә активист. Сөйләшкәндә, может, тагын берәр ролемне табырмын әле. Мин Булатның һәм Зөлфияның фанат. Әйе, рәхмәт сиңа, Марсель. Бездә синең фаныбыз, җанатарыбыз, карап барабыз синең эшчәнлегеңне. Шулай ук ул шундый фан очрашу бездә бүген. Һәрберебез бер-беребезнең җанатары булып торабыз. Шундый очрашу. Мин әле генә Википедияны ачтым Пермь татарлары турында. Ничектер моңа кызыксынганым юк иде. Казан татарларының этнографик төркеме дигән. Сезнең диалектыгызга килгәндә ул алай ук аерыла микән, димәк? Алар булай дигән инде монда. Мондагы татарлар каяндыр күчеп килгән милләт түгел, ә борыннан шунда нигез корып яшәгән җирле халык дигәнеме? Әйе. Әмма диалектыгыз күпмегә аерыла икән? Ничектер моңарчы алай ишеткәнем булмады. Безнең ниндидер сүзләр башкорт теленнән бар, ниндидер сүзләр удмурт теленнән, тагын Пермь ягы булгач, анда инде финно-угорский ниләрдән ниндидер тоже сүзләр бар. Менә, мәсәлән, безнең варежки, сез ничек әйтәсез аны? Бияләй. Без әйтәбез иләсә. Ул башкорт сүзе бугай. Сезнеке гөмбә, безнеке мәшкә. Андый сүзләр күп түгел. Күбесенчә без инде әйтәбез, без татарча сөйләшәбез дип. Татар сүзләрен кулланып. Хәзерге вакытта син инде телеңне әзрәк үзгәрттеңме, юкмы? Казанга күченгәч яисә Татарстанга күченгәч яисә синең һаманда бармы ул диалектизмнар дип әйтик? Бар, чөнки татар телендә мин күбесенчә гаиләдә генә сөйләшкән идем. Ничә яшькә кадәр анда булдың син? Пермьдә булдың? Мин Пермьдә беркайчан да яшәгәнем юк, мин Чаллыда тудым. Минем әтием дә, әнием дә шул яктан, һәм мин әйтсәм, менә мин авылга кайтам дип. Ул аңлата, мин Пермьгә кайтам дип. Минем бөтен гаиләм шунда яши. Чаллыда минем әтием 14 яшьтә күченгән иде. Шуннан инде безнең ничектер гаилә шунда әкренләп күчә башлады. Былай бөтен якыннарым инде шунда, Пермь ягында. Барыбер гаиләдә теге диалект сакланадыр инде, бер-берегез белән сөйләшкәндә. Әйе. Алар бит инде үзгәртмиләрдер үзләренең сөйләшләрен, чөнки татарча бит инде гаиләдә генә сөйләшенгәч, башка урында Чаллыда русчадыр инде. Димәк, ул теге Чаллы татарларының тәэсире юктыр дип әйтәм, бик алай. Шулаймы? Әйе, дөрес. Татар теле дәресләрендә ничектер мине аңлыйлар иде, мине инде сочинениеларны язганда, мине хата дип язмыйлар иде. Яхшы укытучылар булган димәк. Әйе, мин анда безне тавык дип әйтмиләр, безгә әйтәләр чебеш дип. Мин сочинениедә тоже әйтәм иде чебеш дип. Мине беркайчан да аның өчен мине төшермиләр иде. Ничек ул була? Критика булмады инде укытучылардан. Әйе, критика булмады. Ачуламыйлар иде. Әйе, гаепләмиләр иде. Әйе. Тавык сүзе ул алынма дип беләм, ул гарәп теленәме, фарсыданмы, төгәл әйтә алмыйм. Әмма алынма булырга тиеш ул, дөресен әйткәндә. Менә безнең якта, анда гафу, сине ишетсәгез, безнең март айы. Менә минем әтиемдә дә, әниемнең паспортларында язылган иде, алар башкорт дип. Чөнки ул якларда, сөйләшмиләр иде инде. Кем син, башкортмы, татармы? Аннан соң перепис булгач инде әйттеләр, сез башкорт. Беркемдә анда башкорт телен белми. Гомумән, ул башкорт татар мәсьәләсе, мин сөйләшкән идем Искәндәр абый Гыйләҗев белән дә әйтә инде. Элек бит ул татар башкорт дигән бүленеш булмаган, ул ничәнче елларда гына, 20нче гасырда гына бүленә башлаганнар ахрысы инде. Элек бит инде барлык менә ул әйтик, идел төркиләре, алар бер-берсенә мөселман дип, бер-берсен түгел инде. Алар үзләрен мөселман дип таныштырган, яисә бәлки анда Казанлы дипме, татар дип, анда башкорт дип бүлеп сөйләшмәгәннәр инде бер-берсен. Ул төшенчәләр соңрак кына килеп кергән. Шуңа күрә дә алар теге башкорт дип, я татар дип үзләрен уйлап тормаганнардыр инде ул вакытта бәлки. Әмма син урыс мәктәбендә укыдың. Әйе, урыс мәктәбе. Ул математик, гимназия иде. Безнең татар теле булды. Мин 15нче елда гына бетердем мәктәпне. Соравым бар. Әгәр син Казакстанда урыс мәктәптә укыйсың, анда казак теле бар һәм казак әдәбияты. Әмма бу ике дәресләр, аларның дәрәҗә ул бик түбән. Һәм мәсәлән, син өчен ул беренче тел булса да, син аны барыбер инглиз теле кебек өйрәнәсең. Син өчен ул ничек булды? Безнең дә шулайдыр, шулай булгандыр.
Мин аның турында уйламаган идем, чөнки менә 9 класска кадәр безнең татар теле дәресендә безнең бөтенесе дә, бөтен балалар да татар телен әйбәт беләләр иде, һәм без бу дәресләргә йөрибез иде, шундый татарча сөйләшер өчен, татарча әдәбият укыр өчен. Без анда ниндер яңа әйберләр укымадык бугай. Өйрәнмәдек. Начар белүчеләр дә сезнең белән бергә идеме? Яисә бүленеш бар идеме? Юк, безнең бүленеш бар иде, шуның өчен мин шуны сизмәдем. Ә менә 9 класстан соң инде минем математик класс булгач, безнең бик аз бала иде, и шуның өчен безне шундый подгруппаларга бүлмәделәр. Һәм мин инде бер группада укыдым, рус балалары белән дә. И шунда инде минем янда кызык булмады. Но бездә мәсәлән шул рус мәктәпләрдә китаплар, казак теле китаплар алар бик кичкенә һәм 9-10 класста да син барыбер нәрсә өйрәнәсең. Минем исемем Марсель, мин мәктәпкә барам, һәм шундый бик җиңел нәрсәләр. Әмма мәсәлән мин Казакъстанның Көньякта укыдым һәм безнең сыйныфта бик күп казаклар булды, кем өчен казак теле ул беренче тел. Һәм алар өчен ул нәрсә өйрәнергә. Шулай ук без казак тобынан, тобы дигән, тобы группа. Тобынан төркемнән шул китаплар алып өйрәндек, әмма рус төркеме өчен түгел. Әмма сездә дә барбер бүленеш бар иде инде, югарырак дәрәҗәдә укучылар һәм гомумән юк идеме? Юк, бездә юк. Демәк, барысы да теге чит тел өйрәнгән кебек өйрәнде булса инде, казак телен. Бу Казакъстанның проблемасы, чөнки мин өчен бу да проблема булды. Чөнки мәсәлән мин бер сыйныфта миндә балалар белән утырам һәм алар өчен казак теле ул беренче тел, ә мин өчен бу чит тел. Мин бер нәрсә дә аңламыйм. Һәм без бер сыйныфта утырып өйрәнәбез, һәм мин өчен бу стресс, шул бала өчен бу бик җиңел һәм кызык түгел. Но хәзер дә Казакъстанда шундый проблема бар. Алай икән. Бездә дә ул проблема бардыр инде, әмма бездә бүләләр бит шулай бит, югарырак төркемнәргә һәм түбәнрәк төркемнәргә дәрәҗәләр аерылган. Но минем хәзер апаның балалары 1 һәм 3 сыйныфта, һәм аларның бүленә. Ну, ярар, авылда безнең, мин авылдан чыккан кеше бит инде, Саба районының Нырта авылыннан. Бездә бар кеше бер төркемдә укый иде, әмма безнең андый теге начар белгән кешеләр юк иде бит инде авылда, татарлар иде барысы да, шуңа күрә без белмим, шәһәрдәге бүленешкә карасак, безнең югары дәрәҗәдәге төркем булгандыр инде. Мин бездә бүленеш булмагач, мин белмим дә дөресен әйткәндә. Без теге андый гади әйберләр өйрәнеп тормадык, без кагыйдәләр өйрәндек. Кызык түгел иде инде ул, әмма теге морфология, синтаксис кебек нәрсәләрне өйрәндек инде без татар теле дәресендә анда. Гади әйберләрне түгел, анда сәлам, ничек хәлләр дигән әйберләр түгел инде. Шундый теге грамматика әйберләр. Әмма синең мәктәптә рус төркеме булмады. Безнең юк. Бер егет кенә бар иде, ул татарча начар белә иде, чөнки аның гаиләсе Үзбәкстаннан килгән, күченгән иде авылга. Әмма күпчелек бар бездә татарлар иде инде. Ә сезнең башка дәресләрегез нинди телдә үткәрелә иде? Авылда урыс мәктәбе булып саналса да, анда безнең ярым теге, белмим ничек әйтим, дәреслекләр бит инде урысча. Укытучы алып барырга тырыша урысча, чөнки шулай тиеш бит инде. Әмма әлбәттә арасында татарча да кыстырып безгә аңлата иде инде. Ничек әйтим? Без инде мәсәлән материалны өйрәнеп килеп сөйлидек урысча, әмма үзара аралашканда укытучы белән дә, сыйныфташлар белән дә татарча инде безнең. Ничектер аның турында уйламыйдык та без ул вакытта. Хәзер мин уйласам, әлбәттә ул тегез уйланырга була инде аның турында. 5-нче сыйныфка кадәр безнең бар иде, 5-нче елга кадәр була икән инде ул. Сонара кирәк. Безнең бар иде татар сыйныфлары һәм урыс сыйныфлары. Мин урыс сыйныфында идем инде. Аннары бетерелде татар сыйныфлары. Алар да күчтеләр, безгә кушылдылар. Шундый моментта булган иде. 2000-нче ел булган икән инде ул. Мин 2003-тә кирдем укырга, димәк, плюс 5 ел. 2008-ләрдә микән инде якынча бетерелде татар сыйныфлары. Ялгышмасам. Аларның дәреслекләрдә татарча иде, алар нәрсәне татарча өйрәнәләр иде аңарча. Математиканы, мәсәлән, физиканы. Һәм алар безгә күчкәч, аларның бераз шундый transition period булып алды инде, күчеш чоры. Аларның акцентлары да көчлерәк иде, татарча акцент белән сөйләшәләр иде, мәсәлән, русча. Аларга ул авыр бирелмәде буга инде ул. Русча материалга күчү, чөнки урыс теле бөтен җирдә инде барбер алар аны беләләр иде инде күпмедер. Әмма без аерылайдык бераз алардан. Минемчә кызыл булыр иде шул менә теоремаларны татарча тыңларга, теорема Пифагорны ничек алар шулай татарча итеп өйрәнәләр. Безгә кызык инде, без аны өйрәнмәгән, алар беләләр иде шундай әйберләрне татарча дип хәтерлим. Но аннары ничек булгандыр, алар онытлар микән инде ул әйберләрне безнең белән укый торгач. Элек бит университетларда да татарча уку мөмкинлеге бар иде, ялгышмасам. Татарстанда татар төркемнәре булган бит. Булган, әмма хәзер юк. Хәзер юк. Физика факультетында манда, белмим.
Мәсәлән, математикамы. Түгел белмим, шуңа күрә мин теге ялгышмасам дип кенә сөйлим. Бу әйберләр турында сөйләшкәнем юк. Шулай хәзерге вакытта Татарстанда татар мәктәпләр юк. Татар мәктәпләре юк, чисто татар мәктәпләре. Ниндидер шәхси мәктәпләр бар буга инде, дәүләтнекеләр юк, Ничәнче гимназия әле? Икенче гимназия бит, Татар гимназиясе. Мин ялгышамы? Белмим. Ничәнче икәнен онытам инде. Шул бердән-бер гимназия бар буга инде, татар гимназиясе. Нәрсә ул татар гимназиясе хәзерге вакытта? Алар анда татар телен күбрәк өйрәнә микән соң инде, карарга кирәк. Бу лингвист ягыннан, тел ягыннан. Чөнки минем башымда нәрсә ул татар гимназиясе, шул гимназиядә, шул мәктәптә син бөтен дәресләре татарча. Рус теле һәм рус әдәбият мәсәлән русча гына. Башка дәресләр татарча. Әйдәгез инде татар теле активизм турында сөйләшәбез, чөнки мин үземне татар активист дип саныйм. Булат да татар активист һәм син, Зөлфия. Аз генә бар инде шундый мин. Бәлки әйтәсең, син безгә нәрсә белән шөгыльләнәсең һәм нигә син өчен бу бик мөһим булса? Мин сәнгать аша активизм белән шөгыльләнәм. Ул без урбан татарда ниндидер әйберләр ясыйбыз. Менә берсе ул милләт бетә дигән футболкаларыбыз безнең бар. Милләт бетә ул шундый безнең инде фраза булды. Фраза инкыйраз. Без дип атыйбыз аны, и ул шундый спиральгә куядыр китә. Аннан соң менә минем сәнгать аша, чөнки минем уйлавымча, чөнки сәнгать бүгенге көндә бердән-бер йомшак көч, калган йомшак көч. Һәм шуның өчен мин активизмымны шуның аша ясыйм. Һәм киләчәктә мин күбрәк шул трудное наследие белән эшлисем килә. Һәм ничектер күбрәк узаң турында әйтергә, Пермь татарлары турында әйтергә һәм менә шундый темаларны күтәреп, мин уйлыйм, мин менә үземнең активизмымны күрсәтәм. Синең нинди мотивациясе бар? Мәсәлән, мин шул турында ничек уйлыйм? Мин шуны үз өчен эшлим, ясыйм. Чөнки беренче урында мин өчен бу шундый рефлексия, травма буенча. Ничек мин татар телен өйрәндем, үземнең татарлыгы турында уйлыйм. Һәм ул беренчедән үз өчен, икенчедән татар теле өчен, кешеләр өчен һәм башка нәрсәләр өчен. Минем дә шулайдыр. Минем беренче ул любопытность. Миңа просто кызык нәрсәдер өйрәнергә, белергә һәм Пермь татарларын өйрәнергә миңа шулай кызык. Шуның өчен мин алар турында сөйлим. Ниндидер трудное наследие турында әйткәч, миңа тоже просто кызык аларны өйрәнергә, нәрсә булган икән безнең тарихта. Шуның өчен мин аның турында сәнгать ясыйм. Беренче инде ул просто вот шундый кызыгу и любопытность, кызыксыну. Икенчесе инде ул ниндидер сәяси повесткасыдыр. Чөнки ул минем өчен шундый терапия сәнгать. И мин шундый вакыйгалар булгач безнең дөньяда, миңа ничектер тоже рефлексировать кирәк. Һәм мин сәнгать аша аны ясыйм, һәм активизм аша. Шундый ук синең кебек инде беренчесе ул кызыксыну, икенчесе ул үземнең терапия һәм рефлексия. Кешеләр синнән сорыйлар, нигә син шул белән шөгыльләнәсең, нигә син өчен бу мөһим? Мәсәлән, миннән алар сорыйлар. Комментарийларга язалар, нигә син өчен ул шундый мөһим? Милләт бетә, тел бетә. Глобализация килә. Һәм син бәлки үзеңә шундый сораулар куясыңмы? Миннән нишләптер сорамыйлар. Белмим. Мин просто үземне йөртәм. Ничектер шундый образ минем бар, шундый татар кыз дип, анда ниләр белән, чулпылар белән, анда нәрсә тагын ниндер әйберләр белән, кешеләр беләләр, күрәләр, что мин татар. И уйлыйлар, что ул минем образ, һәм ниндер сораулар килми дә. Типа, күренә бит татар дип, нишләп аннан сорарга, нишләп син татар турында сөйлисең дип. Син гадәттә шулай Казанда йөрисең инде, мәсәлән, Чаллыда да. Йөрим. Бүген дә менә Чаллыда да йөрим. Миңа просто ошый шулай йөрергә. Менә бүген Монга бардым, мин пиджакта идем, и алар минем пиджак татар орнамента иде. Тагын каядыр барам, чулпыларны киям. Тауларга барсам да, анда кафега барсам ниндер жилетка киям. И шуның өчен
Кешеләр сорамый. Бәлки Казанда кешеләр ияләшә башлаганнардыр. Бүгенге көндә алай йөрүче кешеләр еш очрыймы Казанда сеңчә? Милли киемнәрдән юкмы? Юк, Барыбер дә сорамыйлар дисәң инде, кызыксынмыйлар алай. кешеләр кимияны, но кешеләр белә, что кешеләр йөриләр шулай дип. Алар өчен ул ниндидер кринж түгел, шуның өчен алар сорамыйлар да. Марсель, сиңа теге постларыңа карата күп сораулар бирәләрдер инде. Милләт турында. Гафу, сине бүлдердем. Дәвам ит. Соравың. Син саяси шундый тема турында сөйләштең әзрәк, һәм бәлки син хәтерлисең, мин сиңа бер мақаланы җибәрдем Гүзәл Юсупованың шундый низовой активизм турында. Һәм мәсәлән, сезнең урбан татар активизм саяси булмаса да, син аны сизләсеңме? Ул хәзерге вакытта, хәзерге вакыйгаларда политизируется больше. Шул активизм. Шундый сизем бармы? Мин нәрсәдерне кара. Без ниндер әйберләр оештырабыз, нәрсәдер башлыйбыз, һәм безгә куркыныч. Ул әйтәме, что безнең ниндидер сәяси повестка хәзер бар дип. Чөнки менә беренче проектларны ясаганда безнең андай курку юк иде. Ә хәзер инде бар. Менә ул нәрсәдерне аңлатадыр. Шулай шундый тура подтекст булмаса, саяси подтекст булмаса, барыбер шундый куркыныч сизләр бар. Бар. Без урбан татарда әле шәһәр турында күп нәрсәләр ясыйбыз. Шалы турында, менә мәсәлән, біз Зәп турында ясаган идек. Зәп ул безнең Шалыда шундый бар завод ячеистых бетонов, һәм ул заводны обанкротили һәм бетереп, анда яңа биналар, өйләр ясыйлар. Һәм безгә ул идея бик ошамый, һәм шуның өчен без шундый акциялар ясадык, фотопроектлар, аннан соң кешеләр белән, шәһәр кешеләр белән воркшоп, нәрсәләр бу территорияда күрә дип. Һәм инде аннан соң застройщик белән диалогка чыктык, әңгәмәгә. Һәм менә бу проектны башласак та, ул бит ниндидер татарлык турында түгел, сәяси повесткасы да юк бугай, но бу менә застройщиклар, администрация администрация эшләре әз генә безнең якта булгач, бу проект белән алар бәйле. Даже шунда әз генә курку бар. Сәяси темаларны әйтсәк, ниндидер милләт темаларны әйтсәк, анда инде былай да күбрәк. Бүтән шундый активизм проектларны ясасаң, курку бар, ләкин курку сине бүтән мотивацияны битерми, чигәйтергә аны. Страх не повод не делать. Менә шулай әйтсәк. Но адреналин да әйе. Без бит әле яшь, безгә шундый ни кирәк. Яңа эмоциялар. Но ул шундый бәлки адреналин да бирә. Булат син, чөнки син Айда онлайнда эшлисең, һәм Айда онлайн һәм бу Азатлыкның проект, һәм Азатлык шундый оппозиционный медиа. Әлбәттә курку бар инде, бераз проблемалар булмас микән дип инде. Әмма Айда онлайн бит ул турыдан туры сәясәткә бәйле түгел, шуңа күрә бәлки әлегә минем проблем булмады, Аллаһка шөкер. Мин бит инде сәясәткә чыннан да кагылмыйм, бу проектны ясаганда. Татар телен өйрәтү белән генә шөгыльләнәм. Шуңа күрә, барыбер бүгенге көндә шамалап кына, әкренгә генә эш итәргә кирәк кебек тоела инде. Куркыта, курку хисе бар. Барыбызда да. Татарстан белән барыбызда бәйле бит инде. Чит илдә булсак та. Кстати, менә соңгы проектны ясагач, мин бер рәсем ясадым. Анда чек, и анда татар милләтнең ниндер кровавые даты дип әйтергә булса, шундый потом наклейка ясадык. Яны хәзер шәһәрләрдә куябыз. И менә шуны ясагач, мин инде әзенә печатька биргәч, инде мин ниндер ой чыкты, ничектер, бу ниндер экстремизм булмыймы или нәрсә? Кем өчендер ул экстремизм, кем өчендер ул бар тик вандализм или вообще берәйбердә. Но шундый аңлы булырга әндәү. Но минем бер ниндер шундый хисләр, ясаганда минем андай уйлар булмады. Менә инде ясап битергәч кенә инде ниндер теориялар башка килә башлады. Всё, безне утырталар дип. Может, аны без хәзер подкастка кушмыйбыздадыр. Просто хәзер сезгә әйтәм. Әле бит син Татарстанда бигрәк тә. Һәм шул шит табырга ул да бик катлаулы. Хәзерге вакытта кайда бу borderline? Шик дип әйтәбез татарча.
шикне уйлап эшләргә кирәк теге шикне узмаска тырышабыз инде барыбыз да куркабыз чөнки ул илдә яшисең килсә әлегә бүгенге көндә китәр җирең булмаса нишлисең инде төрмәгә утырмыйсың бит инде. Ну, минем китәсем килмиде. Ансы да бар. Милли җанлы кешеләр бит барыбыз да. Кстати, айтпакчы дөресме? Айтпакчы, кстати. Әйтмәкче дип аласың. Айтмакчы. Айтмакчы, тагын бер шундый соравым бар. Нигә татарлар Татарстаннан күчмиләр? Чөнки Татарстанга килеп, бу мин өчен бик кызык нәрсә булган иде. Чөнки бик күп татарлар мине әйтте, без өчен Татарстан ул шундый бик рәхәт җир. Безгә монда яшәргә ошый. Мәсәлән, без укырга Европага барабыз, әмма аннары Татарстанга кайтабыз. Һәм тагын бер проект мин таптым шул вакытта кайтам дигән проект. Булып алган иде андый проект 1 ел. Альбина Закирова ясаган иде. Закируллина. Закируллина. Радмила Хакова ясады күбесенчә. Инде Альбина ул главный редактор. Син җавап бирәсеңме, Зөлфия? Башта иде. Кара, мин вообще Татарстаннан түгел, но мин китмим. Мин бит әйттем, то что минем гаиләм ул Пермь ягыннан, но мин китмим. Ул мин инде шундый кеше, мин гаиләгә бик бәйләнгән. Мин менә просто шундый кеше, миңа беренче ул гаилә һәм минем якыннарым. Мин әти-әниләрсез була алмыйм хәзерге вакытта. Һәм менә шундый безнең бар татарларда туган як дип, юк туган җир. Мин менә әйтәм, мин Чаллыда тусам да, мин аны туган җирем дип әйтәлмим. Минем өчен туган җирем ул менә минем авылым. Перми менә безнең авыл Әрҗән дигән. Менә минем туган җирем ул Әрҗән һәм мин аңа бик бәйле һәм мин аннан китәлмим. Шуның өчен анда нәрсә дә булса Рәсәйдә миңа үземнең җирем, үземнең табигатым миңа мөһимрәк һәм минем үземнең фәлсәфәдер шундый. Миңа бу сәяси ниндер вакыйгалар минем өчен беренчедә тормый. Минем өчен икенче просто приоритетлар ниндидер. Шулай гаилә, үзеңне үстерү, ниндер яңа әйберләр белү һәм нәрсә анда сәясәттә ул менә инде кайдадыр артта. Мин аңлыйм, бу вакыйгаларны мин инде игнорировать итәлмим. Минем шундый фәлсәфә булса да, мин инде алай итмим. Просто нинди вакыйгалар булмаса да, мин үземнең тормышны настраиваю һәм ниндидер икенче көйлим һәм икенче приоритетлар ясыйм. Менә соңгы вакыйгалар булгач, мин инде шул ук гаилә турында, татарлар турында уйлаган идем бит инде. Мин әйттем, менә беренче ул гаилә һәм минем шул якларым. Һәм просто менә соңгы вакыйгалар белән бу темага мин тагын күбрәк внимание хәзер бирәм һәм кешеләргә дә аның турында әйтәсем килә. То, что менә хәзер сез бит күрәсез нәрсә булды. Кайчан икенче милләтләрне кешеләр кимсетәләр. Шуның өчен әйдәгез без менә мин инде үземнең халкым турында уйлар күбрәк булды инде башымда. Шуның өчен, менә шулай булмасын өчен мин хәзер менә Пермь татарлары турында күбрәк әйтәм. Татарлар турында күбрәк әйтәм. Татар теле турында күбрәк әйтәм. Ярату турында күбрәк әйтәм. Гаилә турында күбрәк әйтәм. И вообще тормышта ниндидер кешеләр белән сөйләшкәндә. Шуның өчен акадер китү минем өчен ул минем проблемаларны шишми. Шуның өчен минем китәсем дә килми. Biz ülken çıgarılışta İslam bilen söyleştik bu turunda hem нәрсә айтып, bizning iki vatanımız var. Birinchi vatan bu tarixiy vatan Tatarstan, ikinchi u tugan yer vatan Қазақстан. Алай әйтсәк дә, минем ул тарихи ватаным ул Татарстан, туган җирем ул Әрҗән. Икесе турында да мин уйлыйм, икесе турында да мин көрәшәм. Син Булат. Бу шундый шәхси сорау кебек тоела инде миңа. Чөнки бу арада күп кенә уйланам аның турында. Мин бит инде ömrü буе Татарстанда үскән кеше һәм дип әйтим, студент елларымнан да үткәргән кеше Казанда, минем дусларым анда, мен аралашу мөхитем шунда. Һәм мин шулай ук Татарстанга бик бәйле кеше бит инде, шулай ук татар җанлы кеше әйткәнемчә. Һәм ничә аңлатырга икәнне менә ул Татарстанга кайтырга теләү хисе ниме? Чит илдә инде генә яхшы шартларда яшәсәң дә, анда инде генә яхшы эштә эшләсәң дә, әйтик инде, име? Татарстанга кайтырга теләге бар минем әлегә. Әлегә мин шулай хистәм һаман да.
Аның ниндидер энергиясы бар өзенең. Үзенә күрә ничектер сине тарта. Ну менә әйе, шундый баналь сүзләр булса да инде бераз пафослыдыр бәлки. Әмма ул ничектер Татарстанга кайту теләге ул табигый кебек. Анда булганда мин үзем булам кебек. Ә монда булганда ничектер бөтен нәрсә шит кебек тоела миңа. Менә гомумән әйткәндә шулай аңлатыр идем. Һәр вакытта үземне шит җирдә кебек хис итәм, ягъни. Нәрсәдән тора да ул үзгәрә аладыр бәлки, белмим. Анда озаграк торсаң, әгәр дә син аралашу мөхите барлыкка килә икән, бәлки буладыр, әмма мин шикләнәм моннан. Шуңа күрә минем иң зур теләгем ул Татарстанның мөстәкыйльлеге булу һәм чын татар мөхитендә яшәп булыр дигән өметтә яшим мин кайчан да булса кайтып шулай яшәп булыр дип. Әмма әлегә плай караганда ачык, дип әйтим. Аңлы кеше хәзер Татарстанга кайтмастыр инде. Әлегә куркыныч бигрәк ир-егетләр өчен бер кешенең дә мәгънәсез сугышка барып үләсе килмидер. Һәм моннан котылу юллары бик күп түгелдер инде Татарстанда булганда, шуңа күрә моннан читтәрәк тору яхшырактыр хәзер. Шул сәбәпле әлегә менә шундый мәсьәлә, шундый ситуация инде. Нигә мин бу соракны куйдым? Чөнки минем шәһәремдә, Кентауда, Казакстанда уныштан рецепт бу чит илгә бару. Чит илдә укырга, чит илдә эшләргә. Һәм минем сыйныфтан безнең шәһәрдә калган 2 кеше гына калган. Һәм бу минем тәҗрибә. Һәм минемчә дә шулай. Алар нинди илләргә китә? Рәсәйгә укырга? Казакстаннан төньяктан Рәсәйгә бик күп кешеләр китәләр. Мәсәлән, минем абыем һәм энесем алар Рәсәйдә укыган. Әмма алар икесе дә кайткан, Казакстанга кайткан. Минем сыйныфтан юк Кытайда укыган кеше, Италиядә, Германиядә. Акча булса яки акыл булса, син барасың. Әмма Алматыга да баралар, Астанага да баралар, бик зур шәһәрләргә. Барыбер Казакстан инде, чит ил түгел. Хәзер әмма бездә барыбер шундый бик зур миграция булды Казакстаннан чит илләргә. Хәзерге вакытта бәлки бу үзгәртте, чөнки сугыш башлангач бик күп кешеләр Рәсәйдән Казакстанга кайтты. Минем энесем Кебек, мәсәлән, Артем у Петербургда. Казанга килмәдеме Татарстанга? У кунакка килә. Һәм у мине әйтте, Татарстанда яшисем килә хәзер. Аннан яшисем килә. Чынлап минем дә яшисем килә, әмма 1-2 ел гына. Аха, менә бит, менә бу кызык момент. Ни өчен икән менә? Ни өчен Татарстанда яшисем килгән кешеләрнең? Нигә? Мин өчен Татарстан у тарихи ватаным, һәм аны Татарстанда тикшерүләр ясарга, бәлки кешеләр белән очрашырга, Зөлфия кебек, син кебек. Мәдәният ягыннан Татарстан бу бөтен дөнья татарларының шундый тартылу урыны. Мәсәлән, минем әтием ул Татарстанга баргач, Камал театрга бара һәм Татарстанда булып татарча гына сөйләшә. Һәм ул өчен ул шундый белмим нигә ул мине әйтә, Татарстанда булгач мин татарча сөйләшәм, чөнки кайда тагын татарча сөйләшергә. Әмма тагын бер кызык нәрсә бар, әйбер бар. Ул аннан тормышында татар дуслар юк. Бер кемдә юк, кем белән ул татарча сөйләшә. Туганнар гына бар. Казакстанда татарлар ничектер аерымыймы? Аралашып тормыйлар бик. Аннан яшьтә татарлар алар татарча белмиләр. Алар аңлыйлар, әмма сөйләшмиләр. Бу Казакстанның көньягында гына шундый ситуация микән, гомумән? Юк, гомумән. Мәсәлән, ислам кебек кешеләр булса, кем татар авылында туып үскән. Чөнки анда концентрация бик зур. Ул кайсы яктан әле? Кайсы авылдан? Төньяктан, Кустанай обласы, бер авылдан. Казакстанда шундый бик күп концентрация булган җирләр, алар Кустанай обласы, Семей обласы һәм Өскемен. Анда татар авыллар бар. Татар һәм шул авылларда татарлар гына яши. Әйдә, Зөлфия, синең яна тәҗрибә турында сөйләшәбез. Шәҗәрә. Мин әйткәнчә, мин инде Пермь ягыннан, һәм минем бу шәҗәрә эшләрен күбесен әни ясады.
ул инде үзе өчен аны башлаган иде һәм хәзер мин сөйлим ничек мин аны ясыймдыр. Мин төрле китапларны укыйм һәм бер кызык китап таптым. 90-нчы елларда Пермь университетында ясаганнар, анда безнең якларга экспедициялар ясаган һәм шул татарлар белән сөйләшкәннәр. Һәм бу китап инде безнең ниндидер традициялар турында, мифлар турында, җырлар турында менә шундый сөйләшүләрне алар саклаган. Мин шуның өчен бик шат, чөнки менә хәзер мин укыйм нәрсә минем анда якыннарым 90-нчы елларда әйткән. Чөнки мин аннан соң бу китапны укыйм да күрәм анда минем, например, тетям или кәртәтинең абые нәрсәдер әйткән. Миңа анысы бик кызык. И менә мин шул китаптан инде аңладым, ничек безнең гаилә бу якларга килгән. Менә әти ягыннан карасак, ул инде булган шундый авыл Аклыш, чөнки анда аккышлар йөзгән. И шуның өчен инде Аклыш булган. Һәм бу җиргә килгән шундый кеше Илкәй дигән һәм үзенең авылын башлаган. Нигез салган һәм һәр авылның бардыр инде шул нигез салучы кешеләре. Менә минем әтием шул яктан инде булган. Шуның өчен безнең шундый фамилия Илкәй, Илкәевлар. Әнием минем икенче яктан ул Әрҗән авылыннан. Әрҗән авылы ул ике сүздән ясалган, ар һәм җан. Җан ул инде җан, душа. Ар дип әйткәннәр безнең удмуртларны. Менә шулай килеп чыккан Арҗан, аннан соң инде нечкә итеп әйткәннәр Әрҗән дип. Булай безнең, әйтәләр, что бу җирләрдә инде удмуртлар яшәми. Но кем белә, может минем инде шундый эзләсәң, анда удмуртлар да булыр. Генетик тест ясатырга теләмисеңме? Телим, ясармын бу елны. Аннары тагын сөйләрсең инде. Ничә икән? Шәҗәрәң байыр бәлки тагын. Шундый китапларны укыйм һәм инде әни белән архивларга без йөрергә башладык. Ул инде Чаллы архивы өчен аларның бер системасы. Аннан соң безнең архивлар Уфада һәм Пермьдә. Менә шунда без йөрергә хәзер башлыйбыз. Әни башлаган иде, ләкин анда ниндидер документлар гарәп графикасында язылган. Ул аны аңламый. Ул вакытта әле фото ясарга телефонлар да юк иде. Шуның өчен аннан соң әни ул эшне ничектер ташлады. Хәзер инде минем шундый энтузиазм булгач, без инде тагын бу архивларга йөрибез һәм мин менә бу гарәп графикасын өйрәнә башладым. Бик яхшы итеп укымыйм, ләкин аңлыйм хәрефләрне, нәрсә алар, ничек аларны укырга. Һәм инде хәзер фотога төшерергә ярый һәм шуның өчен бу шәҗәрә эзләнүләрем әле башлана гына һәм менә икенче подкастта яздырырбыз 1 елдан соң. Булай безнең әни ясаган эзләнүләр буенча да безнең күбесенчә инде татарлар, бөтенсе дә татарлар һәм шул инде Пермь татарлары. Бер кеше дә Казанга китмәгән, каядыр икенче районнарга да китмәгән. Менә аннан соң инде сугыш булгач кына инде, Бөек Ватан сугышы булгач, безнең инде ничектер гаилә икенче территорияларга киткән, чөнки минем, например, әнинең кәртәтие ул Австриядә яшәгән һәм аның анда гаиләсе калган икән. Ләкин беркем дә белми ничек ул анда хәзер ул гаиләсе. Шуны да эзләргә кирәк. Һәм аннан соң икенче кәртәти минем Кылымада 10 ел булды һәм анда да ул аның эшләре булган. Аның турында да нәрсә эшләгән икән Кылымада. Курорт. Шуның турында да күбрәк беләсем килә. Шуның өчен эш әле башлана гына. Нигә ул син өчен мөһим? Ул менә шундый әйберләр минем турында күп нәрсә әйтер дип уйлыйм мин. Нишләп мин менә шундый минем кыяфәтем, мәсәлән, нишләп минем шундый телем, нишләп миңа бар бит шундый әйбер, то что талантлар генетика аша да, белмим, талантлар бит ген аша да бирелә бугай. Шуны да беләсем килә, нишләп мин менә шундый. Бу үз-үземне белер өчен просто кызыксыну, менә шундый. Шуның өчен аны ясыйм. Терапия, Мин уйлыйм, менә бөтен проектларда алар уңышлы була. Алар бу проект синең турында булса, синең менә ниндер искренне желаниең булса, Ихласлыктан. Шуннан инде эшең, проектың уңышлы була.
Просто так придумывать нәрсәдер эзләнү, сиңа кирәкмәсә, ул икенче кешегә дә кирәкми. Шуның өчен беренче итеп ул сезгә кирәк булырга тиеш. Нидер үзенчәлек бит инде ул синең турында. Ул проект әгәрдә син нидер яңалык кертә аласың икән, ул кызыклы булачак башка кешегә дә. Һәм ул ихластан эшләнә икән. Булат, син бит әйттең, синең фамилиясы Шәйми. Бу синең бабайның исеме. Бу минем бабайның, әтинең әтисенең бабасының исеме булып чыга инде. Бабасының исеме. Аны ничек атарга икән инде? Карт. Бабай дип әйтсәң инде аны. Ул минем, димәк, бабайның әтисенең әтисе. Шулай дип әйтергә. Чөнки бездә Казакъстанда яңа тенденциясе бар. Хәзерге вакытта бер гаиләдә 3 бала булса, бер баланың фамилиясы бу бабайның исеме. Икенченең карт бабайның исеме. Һәм беренче исеме фамилия буенча. Беренче исеме була инде, фамилия түгелме? Шулай бер гаиләдә балалар төрле фамилиялар белән. Окей. Фамилия турында сүз бара. Чөнки казаклар нәрсә әйтләр, бездә төрек халыкларда фамилиялар булмаган. Һәм безгә шундый бабайларның исемнәре алып фамилияга куярга кирәк. Һәм мәсәлән, минем сыйныфта бер кеше булды, аның отчество булмады. Аның фамилиясы отчество булды. Енлек Торихан кызы. Һәм Торихан кызы бу фамилия буенча булды. Бабасының исемен алган булса, кызы булмас иде, диме? Булай гына кызыннан башка булыр иде, шулаймы? Еңлек, мәсәлән, ничек? Юк, кызынан башка түгел. Кыз булса да син... Мәсәлән, кара, менә аның исеме Еңлек бит инде, диме? Аның бабасының исеме, мәсәлән, Амирхан диме? Еңлек Амирхан буламы ул, яисә... Еңлек Амирхан кызы. Әмма ул Амирханның кызы булмаса да инде. Юк, син кызы куймайсың. Һәм хәзерге вакытта Ова, Ева алып ташлалар. Бу яхшы тенденция, мин ашый бу. Һәм мәсәлән, минем гаиләдә минем әтимнең абыйсы булды. Һәм аның фамилиясы Ганиев. Минем фамилия Ганиев, аның Ганиев. Ансы инде Русиядә булганда килеп чыккандыр инде, шулаймы? Казакъстан... Мин белмим. Ул син бит инде вакытта тумагансың, туктары. Ничек алай? Дөресрәк Гани. Ганиев түгел, әмма просто Гани. Аны ничек кешеләр теге паспорт биргән түгел инде, тугач та языла бит инде ул, туу турында таныклыкта. Шунда кешеләр ничек телләр шулай язалар булып чыгамы соң инде? Буталчык килеп чыга. Кызык, чөнки минемчә бу хәзерге вакытта бик популяр тенденциясе безнең шәҗәрәсен ясарга. Әмма сезнең гаиләгездә шундый иске шәҗәрә юкмы? Иске вакыттан калган шәҗәрә. Минеке юк. Минем ничектер гади гаиләдән булгач, андай берләр белән кызыксынмаганнар. Шуның өчен калмады да. Бәлки, минем эзләнүләрем берәр әбигә килеп чыгыр, аның менә мондый может шәҗәрәсе җыелгандыр, кем белә. Әлегә ничә буын билгеле? Зульфия ничә кешене таптың инде? Әни яктан, әни менә үзе яктан 6 буынга кадәр. Безнеке 5 буын язылган, билгеле. Мәсәлән, әти ягыннан 5 буын, 6 хәтта. Тагын яңа тенденциясе бар Казакъстанда. Бик кичкенә тенденциясе. Әниемнең исеме алып, мәсәлән, синең әнисе Гульнара, син Гульнара кызы. Мачество дигән феминизм ягыннан. Андый еш очрамый инде, әмма барбер бар име? Андый очраклар. Бар. Ул бик популяр түгел, әмма шундый мәсьәләләр бар. Бу феминизм беләндер, бәйледер. Бездә андай әйберләрне мин ишеткәнем юк. Юк. Бездә кешеләр biraz традиционрактыр, күбрәк. Мин еще әйтер идем, безнең Пермь ягы турында безнең исемләр икенче дип түгел, әйтәлмим. Менә мәсәлән, минем апамның исеме Юлия. Ул урыс исеме инде Юлия булган. Татарларда ул исем юк бит. Безнең якта нишләптер уйлаганнар, Юлия ул татар исеме дип, һәм кушканнар. Юлия. Аннан соң безнең күп Денис, ул да бит татар исеме түгел бугай. Дениз. Мен өчен бу кринж, әмма хәзер мәсәлән мине бик күп хатлар язалар. Кешеләр Денис исеме белән, Юлия исеме белән, Мария исеме белән
һәм аларның фамилиясы татар, әмма исеме урыс. Минемчә урыс. Әмма бәлки бу исемнәр шундый урыс түгел, татарларда да бар. Керәшеннәр бар әле. Но бу кешеләр алар керәшен түгел. Вот минем гаиләдә ул бит ниндидер мода түгел, ниндидер керәшенлек тә түгел. То есть ул просто әниләргә менә авылда булган бу исем бар дип, бу исемне кушарга була дип куштылар. Татарчалаштырып әйтәләр инде Юлия дип, әйме? Әйе, Дениз Юлия. дигәннән Дениз исеме бар инде. Әмма Денис бу Европадан килгән исеме. Юк, Данис бар әйе, һәм шулай ук Дениз бар бит әле, диңгез дигән нансы торык исемедер инде. Минемчә шундый сорау бар, Булат бармы шундый исем Әнүс? Әнүс бардыр. Әнис бар, Әнүс бардыр, бар төрле. Бездә бар Әнүс, шундый кызык хәл булган. Әнинең шундый дусты бар иде, Әнүс, һәм алар авылда яшәгәндә шулай бернидә проблема юк иде. Шулай әйтәләр иде, Әнүс. Аннан соң инде ул Пермгә укырга киткән дә, и булды аның буллинг. Чөнки, урысча инде ул икенче исем, һәм ул паспортында хәзер Альберт. Эй, балакаем. Авылда ул шулай ук үзләре өчен Әнүс. Русиядәге расизм проблемасы ул зур проблема инде. Һәм хәзер паспортларда татарча язырга булмый. Булмый. Татар бите юк паспортта. Менә хәзер татар бите юк, һәм татар битен ясарга да хәзер булмый. Менә әле көзгедә безнең Шамил ясатты үзенә МВД ашаганда бер ай көтеп, ничә ай көтеп белмим. Хәзер менә инде кыз барды, безнең дустыбыз әйтте, миңа татар бите кирәк дип, ләкин аңа ясамадылар. Ярый, бәлки соңгы сорау, чөнки үткән чыгарылышта без ислам белән сөйләштек, һәм ислам ул шундый кызык кеше, әмма күбрәк ул этнографикалык ягыннан карый. Ул үзе дип әйтте, мин 19-нчы гасырда яшим. Һәм бер ягыннан бу бик кызык, чөнки син бүтән мәдәниятты, традицияларны саклыйсың, әмма бу мәдәният ул 19-нчы гасырда ясаган мәдәниятты, шундый резервациядә калган мәдәниятты. Һәм сез заманча татар мәдәнияты турында нәрсә уйлыйсыз? Чөнки, мәсәлән, бик күп элементлар бар бит. Һәм, мәсәлән, бу элементлар электә аларның максаты булган. Алар в жизни их употребляли. То есть было какое-то предназначение для чего-то. Әмма хәзерге вакытта шул әйберләр алар экспозиция кебек. Музейный экспонат кебек, мәсәлән, түбәтәйләр син киясың, урамга чыгып, һәм ул шундый функционал юк. Хәзерге функциясы ул башка. Һәм сез бу турында ничек уйлыйсыз? Әйдә, Зөлфия, син милли элементларны үзеңдә табып бирүче кеше буларак әйдә сөйләп кит. Бу киемнәр турында гына түгел. Мин аңладым, әйе. Киемнәр турында әйтсәк, минем өчен мин инде шундый җәдитче дип әйтсәм, үземне миңа ошамый кайчан кешеләр менә түбәтәйне кияләр, һәм аларны, кияләр, менә безнең бабайларыбыз кигән кебек. Миңа күбрәк ошый, кайчан без бу түбәтәйне стилизуем, кайчан без менә образда аны миксуем. Мәсәлән, бездә Казакстанда кайбер брендлар бар, һәм алар төрле киемнәр яки аксессуарлар ничек ясыйлар. Гади шундый ою өрнек дигән, беләсезме? Бу орнамент исемеме? Орнаменты, ою өрнек. Орнаментлар алып, худига куялар. Әмма казак мәдәниятында ою өрнек бу тел, һәм һәр символның мәгънәсе бар. Әгәр син бу ою өрнекне мәгънәсез аласың һәм худига куясың, бу шундый мәгънәсез нәрсә. Кеше белмичә куя инде бу символларны. Неосмысленно. Милли икән, әйдә куйыйк әле, нишләп куймаска? Белмичә, әйе. Милли итеп ясар өчен инде. Аларның максаты димәк, казаклыкны күрсәтү, шулаймы? Может, аларның максаты просто акча ясаргадыр. Әйе, акча ясарга һәм милли. Берне күрсәтмичә. Чөнки әзерге шундый тренд бар, әйе, милли кием бу тренд. Минемчә, кара, минем бер point. Мәсәлән, Юл проекты бар бит инде безнең Казанда, алар стильле итеп, модалы итеп эшлиләр, һәм шул вакытта кызыксыну яталар миңа калса, менә безнең мәдәниятебезгә. Мәсәлән, алар гарәп язуын кулланып чыгардылар бик модалы киемнәр. Юкмы? Синчә, Зөлфия, әйтүлме? Кызыксыну ятмыйлармы, мәсәлән, татар мәдәниятенә? Уяталардыр, ләкин ниндидер маңкортлардадыр. Ниндидер проектлар Юлда минемчә, син мәсәлән бирдең бит, Марсель, шуның кебек
Менә шул ук гарәп графикасы турында әйткәндә, алар мин беләм то, что бер нигә ясаган иде проект, ул гарәп телендә язылган әйбер. Татар телендә түгел, ә гарәп телендә. Андай момент бар иде, анда мин дә аларга критика язып калдырдым тегәни. Миннән дә тәнкыйть булды да, мин комментарий язып калдырдым, әйтәм, бу бит гарәп фигыле бит, бу татар телендә кулланылмый дип. Аны гарәпчә кеше укый белми, нәрсә икәнен белми. Шуның өчен, кызыксыну бар, ләкин кемдән ул кызыксыну? Ансы инде икенче сорау. Юха буенча мәсәлән, шул фильм турында. Мин бу фильм турында уйладым, Татьяна Черногозованың проект турында. Һәм Шул яр юлның алып баручысы инде шул проект. Яр юлның оештыручысы. Һәм ул бер ягыннан әйбәт эш ясаган кеше. Чөнки ул музейлардан төрле сыргалар, төрле аксессуарлар алып 3D дизайн ясаган кеше һәм яңа интерпретация белән аларны ясаган. Бу бер ягыннан. Әмма шул фильм турында сөйләшеп, ул бик матур, әмма минемчә аның магнасы юк. Ул магнасыз килеп чыга. Эксплуатация кебек инеме безнең эксплуатация имеш дигән өчен. Бренд ясар өчен. Һәм шундый фильмлар караган вакытта мин нәрсәгә карыйм? Исемләрне. Титрларда нинди кешеләр бар. Һәм бу проект саха булса, саха кешеләр анда булырга тиеш. Казак проект булса, казак кешеләр булырга тиеш. Ахырдан. Һәм мин Таня белән сөйләштем, һәм минемчә Таня өчен татарларга барыбер. Бу минем тәҗрибә. Һәм бу минем фикерем. Белгечләр булырга тиеш ичмасам. Бар. Әлбәттә бар анда татар кешеләр, әмма минемчә безгә критика белән карарга кирәк. Барыбер. Бу шундый милли проектларга. Типа милли булса яхшы, шулай әйтергә булмый. Мин күрдем аның титрларында татар кешеләре бар иде, әмма максаты нинди булгандыр белмим. Шуннан да аның кызыксына микән? Хейт итәргә теләмим. Бу хейт түгел. Минем фикерем, яр юл әйбәт башлады. Ул ниндидер яңа просто күрсәтте безгә, шулай була дип. Һәм мин уйлаган идем, әле алар берәйбердә сатырга башламаганда, мин уйлаган менә шәп проект үссеннәр, ләкин хәзер инде мин күбрәк күрәм бу акча өчен, бизнес өчен кебек бугай. Үзеңне популяризировать өчен генә проект бугай, татар милләте турында берәйбердә юк. Һәм мин инде генә, ул проектны хәзер карамыйм да, нәрсә эшлиләр, шуны эшләсеннәр. Мин аңлыйм. Акча турында булса да бу начар түгел. Әмма бу акча турында түгел. Әгәр син милли проект ясыйсың, сине бик мәгънәле шул эш эшләргә кирәк. Мин еще әйтәсем килә иде, без үзебезнең активизмыбызны эш дип әйтәләбезме, юкмы? Менә бу татар милләт турында уйлау, ул безгә эшме, юкмы? Булат акча таба. Мин акча табам. Бу эш. Дөрес әйткәндә, минем тегә максат ул түгел инде. Чөнки минем башка эшем дә бар бит, акча китерә торган. Татар тапшыруларын мин үземә кызык булган күрә төшерәм. Чөнки аны ихтыяҗ бар, кешеләр карыйлар. Аннан карап татар теленә кызыксыну яна кемгәдер. Язучылар булды. Шуңа күрә мин татар тапшыруларын төшерәм акчага булса да. Акча чөнки аның эше күп. Яны бер атна буе ясыйм, мәсәлән. Бер үзем, бер үзем ясыйм бит инде. Әмма минем максат чыннан да ул түгел, акча эшләү түгел, чөнки ул күп акча китерми ул проект миңа. Юк, мин үземнең активизмны эш дип санамыйм. Мин аны ял көннәрендә ясый алам, кичләрдә, төннәрдә. Ничектер ул бит минем өчен просто хобби. Шулай да әйтсәк буламы? Минем дә шул хобби инде. Ул теге татар теле каналына контентны җибәреп барган өчен миңа түләмиләр өчен шулай. Инстаграмда бүлешкән өчен анда әйберләрне. Шулай ук, бу бит чын бәхеттер. Шундый әйберләр белән просто хобби итеп шуны санау. Без бәхетле кешеләр. Татарлыгыбыз үзенә күрә бер бәхет. Әмма унышлы проект булырга өчен минемчә шул проектларны эш буенча уйларга кирәк. Эш итәргә дисәң, ниме төп эш итеп аларга? Чөнки әгәр мин проектларны эшлим һәм бу проектлар мин эш дип санамыйм, шул проектлар алар уңышсыз. Чөнки үсеш юк име?
Сен уйламыйсың теге алга таба ничек үсәргә икән, хобби гына булса. Шулаймы? Бу бер ягы, икенче ягы, чөнки мин өчен, Зөлфия өчен безнең эш ул тел белән бәйле түгел. Ул Зөлфия архитектор, мин биоинженер һәм безнең тормышымның икенче өлкәсе шундый эш. Бу активизм белән вообще бәйле түгел. Шулай бездә алар аерыла, шик бар. Эштә мин эш эшлим, а өйдә мин активизм буенча әйберләр эшлим. Миңа шунысы ошый да, чөнки менә минем эш вакыты бетә, менә архитектура эше. Һәм мин эш турында уйламыйм. Миннән әле менә коллегалар сорый, ничек син менә шулай ял көннәрдә дә эш турында уйламыйсың, менә аннан соң 6-дан соң эш турында уйламыйсың. Ә минем аңа просто вакыт юк. Мин икенче әйбер белән шөгыльләнәм, һәм миңа шунысы ошый. Менә архитектура эшемне битерсәм, һәр вакытны тотарлыкка, сәнгатькә генә бирсәм, ул белмим инде. Миңа ул яхшы булырмы, юкмы? Ләкин шундый әйберне дә попробовать итәргә кирәк. Карарбыз. Хәзер миңа бик уңайлы менә шундый. 50-50, иртән син архитектор, кичкедә син татар активист. Әмма бу минем өчен бу аерылу, Бүленеш дип әйтик инде. бүленеш ясау, бу бик авыр. Чөнки мин эштә минем эш активизм турында уйлыйм, а өйдә эш турында уйлыйм. Әмма бу PhD. PhD бу синең тормышың. Шул, PhD язу җиңел эш түгелдер. Бәлки ул беткәч җиңелрәк булыр сиңа, Марсель. 2,5 ел булды. Мин PhD-га тотынмасмын ахрысы. Җитәр миңа магистратурада, магистратура эшем өчен билген алсам. Мин бакалавриатта биттем. Шулаймы? Минем Безнең 5 ел дә бакалавриат иде. Миңа Миндә 5 ел. җитте. Монда эш төрле кеше, син беренче дәрәҗә, мин икенче, Марсель өченче дәрәҗә булып чыгадыр инде алайса. Әйдәгез тәмамланабыз. Зөлфия, сиңа зур рәхмәт. Булат, сиңа да зур рәхмәт. Килүегез өчен. Мин Зөлфияның Инстаграмны куям. Теләсә керегез. Ниндидер сораулар булса, языгыз. Чөнки без күп турында сөйләшмәдек инде бүген. Шиктер, монда әз генә, монда әз генә. Һәм татарлар өчен шәҗәрә ясарга ул төрле. Чөнки татарларның архивлары алар төрле. Минем белүемчә, һәм бәлки Зөлфиядан бернинде лайфхаклар бар. Әгәр сез үзеңнең татар шәҗәрәне ясыйсыз, Зөлфияга языгыз. Миңа да кызык булып китте менә, миндә бәлки архивта мәгълүматларым бардыр, туганнарымның. Эзлә. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт яусын тыңлаганыгыз өчен. Сау булыгыз.